Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау, барлык безнең күңел чыптарыбыздан чыккан шөкер-рәхмәтләребез бер Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Шушы мөбарәк булган җомга көннәрендә ничек без эшләребезне, Мәшәкатьләребезне, гаиләләребезне калдырып, мәчет тарафына юнәлеп килдек. Раббыбыз Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә шушы олуг сәфәрләребез өчен, һәрбер адымнары өчен әҗер-савапларын насыйп әйләсә иде. Раббыбыз Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә ничек без шушы изге йорт, Шушы изге мәчет биналарында үзебезнең күңелләребезне, үзебезнең җаннарыбызны иман нурлары белән туплап, күңелләребезне тынычландырабыз, шулай ук шушы иман нурларын өйләребезгә алып кайтып, хәләл җефетләребезне, бала-оныкларыбызны, туган-тумачаларыбызны тагын Аллаһның бөек рәхмәтләре белән нурны таратырга насыйп кылса иде. Хөрмәтле кардәшләр! Хөрмәтле мөселманнар, мөслимәләр! Безнең тормыш фәни. Фәни, ул гарәп теленнән алынган, Коръән Кәримдә күп җирдә әйтелә торган гаҗәеп сүз. Ягъни без монда вакытлыча кунаклар. Кемдер җитмешләрдә туды, кемдер кырыгынчы елларда туды. Кемгәдер бүген килделәр мәчет тарафына исем бирергә дип, әле яңарак кына туган бала. Без бу дөньяда барыбыз да кунаклар. Һәрбарчабыз. Кем шушы якты дөньяны күреп, шушы чип-чиста һаваларны сулап, ризыкларны ашаучы һәрбер кеше монда кунак. Аллаһы Тәгалә биргән җирдә. Коръән Кәримдә Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә күп урыннарда безгә әйтә, Әй сез кешеләр, уйланыгыз, шушы гомерләрегез дәверендә, ә гомер бит ул, җәмәгать, теге дәүләт язганына 60 ел түгел бит ул. Кемдер егермесен дә тутырмыйча китә. Бик иртә китүчеләр күп шул. Һәм шушы гомеребез дәверендә, хөрмәтле туганнарым, хөрмәтле абыйларым, апаларым, истә калдырыгыз бер тирән мәгънәне, бу җир бөтенләй Аллаһы Тәгаләнеке. Без монда кунаклар гына. Никадәр байлык җыйсак, никадәр йортлар салсак, никадәр зиннәтле киемнәр кисәк, берсен дә гел алып китә алмыйбыз үзебез белән. Моның турында хадис аятьләреннән үзегез дә гел бик яхшы беләсез. Үзебез белән алып китә алган әйберләр ул фәкать изге гамәл эшләребез яки безнең гөнаһларыбыз. Ләкин дә инде, хөрмәтле туганнарым, хөрмәтле кардәшләрем, шушы киң җир арасында кайсысы барысы дагын Аллаһы Тәгаләгә генә хастыр, Аллаһы Тәгаләнеке генәдер, бар мөбарәк аерым урыннар. Изге Мәккәи Шәриф, Изге Мәдинә Шәриф, Изге Кодс Шәриф шәһәрләре булса, шулай ук Аллаһы Тәгаләнең һәрбер җирлектә яраткан урыннары бар. Ул да булсын мәчетләр. Без дә гел бу дөньяда кунак буларак кына түгел, шушы мәчет биналарына да кунак булып киләбез шул. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән үзенең хәдис шәрифендә, Мин шәһадәт китерәмен, ди, шул кешегә, ди, кайсысы мәчетне яратып, эшләрен калдырып, шушы изге бинага килсә һәм анда чын күңеленнән намаз укыса, ди, Аллаһы Тәгалә бу кешене җәннәтсез калдырмый, дип. Һичшиксез без монда киләбез, җәмәгать, тик түгел генә. Ял итәргә дип түгел, мәчеттә ял итәргә бик авыр. Ашарга дип түгел, җокларга дип түгел, ә килеп, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә каршында үзебезнең сәҗдәләребезне, рөкүгъларыбызны булдырырга. Изге гамәл-гыйбадәт аша Аңа якынрак булырга. Һәм дә инде кунакка килсәк, Раббыбыз Аллаһ йортына, исегездә калдырыгыз, аның үзенең йолалары, әдәпләре, гадәтләре. Мәчеткә кергәндә уң аяк белән керәбез, чыкканда сул аяк белән чыгабыз. Мәчеткә кергәндә догасын кылабыз, Аллаһумма ифтах ли әбваба рахмәтик, Раббым Аллаһ, ач миңа үзеңнең рәхмәт ишекләреңне, дип. Чөнки мәчет бинасы ул рәхмәт бинасы. Аллаһы Тәгалә безнең күңелләребезне монда тутыра, иң изге сыйфатлар белән. Чыкканда шулай ук догалар кылып чыгабыз, Аллаһуммә инни әсьәлүкә мин фадлик, йа Раббым Аллаһ, Синең бөек исемең белән сорыйм, дәрәҗәң белән сорыйм, шушы бинадан чыккач, күңелемдә менә бу нурлар сүнмәсен дип. Мәчеткә кереп, тәхиятел мәсҗид, ягъни ике рәкәгать намазын кылабыз. Шушы бөек бинаның хуҗасына сәлам бирәбез. Сөйләшеп утырмыйбыз, килеп Аллаһ Тәгалә белән исәнләшәбез, тәхият, ягъни исәнләшү кылабыз. Барыгыз да беләсез, мәчеттә тыелган эшләр дә гел бар. Ул да булсын сату-алу алып барырга ярамый, буш сүзләр сөйләп утырырга ярамый. Төрле-төрле әйберем югалды дип кеше каршында торып басып игълан кылырга ярамый. Боларның барысын да сез бик яхшы беләсез. Бер генә җомга түгел, күп җомгаларда моның турында инде сөйләнелде. Ләкин бүген шушы вәгазьдә минем бераз башкарак бер әдәп турында сөйләп китәсем килә сезгә. Ул да булсын мәчеткә мәхәббәт. Мәхәббәт дигән сүз татарына да, үзбәгенә дә, таҗик халкына да бик таныш. Ул ярату дип тәрҗемә ителә. Ләкин без күп очракта җәмәгать бу тормышыбызда яки хатынны, яки әнине генә яратырга җитешәбез. Ә мәчеткә мәхәббәтне тапшырырга әле бөтен өстәген ирешеп бетмәгән. Пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу галәйһи вә сәлләм гаҗәеп бер хәдис әйтә. Күз алдына китерегез, ди. Кыямәт көне җитте. Кояш шулкадәр якын төштедер, берәү дә басып тора алмый аның кызулыгы астында. Шул кызулык сәбәпле аларның тирләре чыга, кемдер балтырдан тиргә баткан, кемдер муеннан баткан, кемнеңдер кулы гына күренеп тора. Бу хәдисне барыгыз да беләсез. Әби-бабайларыбыз элек-электән өшкерә-өшкерә бу хәдисне сөйләделәр. Хәдиснең дәвамында нәрсә дигән? Һәм булыр, ди, Аллаһы Тәгаләнең тәхете, ди. Ә тәхет астында шәүлә булыр, ди. Күләгәсе. Һәм шушы күләгә астында җиде төркем мөэмин мөселманнар, изге бәндәләр басып торыр. Һәм шуларның арасында берсе, Раҗулун юкаллибу кальбуху би мәсаҗидилләһ. Ул шул кеше кайсысы үзенең күңеле белән мәчеткә бәйле булды, мәчетне яратты. Һичшиксез, җәмәгать мәчет хатын-кыз түгел. Аны кочаклап алып булмый. Маңгаеннан аны, малайны үпкән кебек үбеп булмый. Ләкин җәмәгать, хаклыкта да мәчетнең үзенең матурлыгы бар. Әйе, бәлки, бөтен мәчеттәге гаҗәеп матур биналарга ия түгелдер, матур-матур келәм-коверлар ара юктыр. Бөтен мәчетләрдәге матур-матур шамаилләр стеналарда эленеп тормыйдыр. Ләкин мәчетнең нуры бар. Мәчетнең гаҗәеп нуры бар, кайсысын без, җәмәгать, күз белән күрә алмыйбыз, колакларыбыз белән сизә, ишетә алмыйбыз, кулыбыз белән тотып карый алмыйбыз. Аны күңел белән генә сизеп була. Менә без авыр күрүчеләр белән кичә дәрестә сөйләшеп утырганда, алар әйттеләр бик гаҗәеп сүз, Күңелем, ди, монда җеби, ди. Җәмәгать, кайбер кешенең борынына төртеп күрсәтсәң дә, менә мәчет дип, бер нәрсәсе җебеми. Ә безнең кардәшләребезнең кайсысын Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә зур сынауга салды, калебләре җеби. Ә калебләрне җебетер өчен, җәмәгать, Коръән укып кына булмый шул. Аны сәгатьләр буе Коръән астында ул кешене булдырырга була. Колакларына азан кычкырырга була. Ләкин калебең синең мәчеткә карата каткан икән, аны җебетергә бик авыр. Кайбер кешеләр кырыгышар ел мәчетләргә йөриләр. Ләкин калебләре җебеми шушы мәчеткә. Офиска йөргән кебек үзләрен хис итәләр, эшкә йөргән кебек. Һәрбер көн кайсысын без сезнең белән мәчеткә киләбез, ул могҗиза. Һәрбер көн кайсысын без сезнең белән монда намаз кылабыз, ул могҗиза. Аллаһы Субханәһү вә Тәгалә Коръән Кәримдә әйтеп китә, Әгәр үлеп китсәгез сез, ди, һәм Аллаһ каршында басып сорау бирелсә, Я Раббым Аллаһ, аххартәни, кайтар мине кире дөньяга, ди. Коръәндә ике аять китерелә, берсендә әйтә, кайтар мине фәасаддак, кайтып садака бирермен, изге эш кылырмын, ди. Ә икенчесендә әйтелә, кайтып бер сәҗдә кылырмын, дип. Кайтып бит өеңдә сәҗдә кылмыйсың. Үзеңнең яраткан мәчетеңә. Кайсысында син үстең? Кайсысына син иман нурын таныдың? Аллаһы Тәгаләне илаһ иттереп, пәйгамбәрне Аллаһының рәсүле иттереп. Бүген безгә мәчет ул утырып тору, кайчан озак иттереп сөйли торган мулла вәгазе бетер микән дип фикерләп тору. Ләкин, әгәр әйтсәләр сезгә, ишекнең түбәндә Газраил фәрештә көтеп тора сезне дип, ничек намазны укыр идегез микән шушы мәчеттә? Җәмәгать, шушы кабердә җылар идек бөтенебез дә генә. Чөнки Мәчет, ул Аллаһы Тәгаләнең иң яраткан җире. Иннәмә ягъмуру мәсаҗидаллаһи мән амәнә биллаһи вәл яумил ахир. Хаклыкта дагын бу биналарны тутыра торган кешеләр, кем Аллаһка чын күңелдән ышанган, ди, вәл ахир, һәм, ди, ахирәткә инанган. Уләикә һумул муһтәдүн, бәлки менә бу кешеләр изге юлда йөрүчеләрдер дә инде. Җәмәгать, әллә кайларда намазлар укып була, әллә нинди вагончикларда, әллә нинди җирләрдә укып була. Безнең инде бар шундый кардәшләр, кайсылар әйтәләр, мәчет не обязательно ди. Бөтен дөнья ди мәчет ди. Һичшиксез, бөтен дөнья мәчет, җәмәгать. Ләкин нигә соң Аллаһы Тәгалә Коръәндә аерым мәчетләр турында сөйли һәм бер генә сөйләми? Чөнки, җәмәгать, бу урыннар хаклыкта тагын Аллаһ Тәгалә тарафында зур дәрәҗәгә ия. Барыгыз да беләсез хәдисләрне. Өеңдә укылган намаз бер савап, мәчеттә укылган намаз 27 савап. Алынган гыйлем бер төрле, шулай ук мәчеттә дә алынган гыйлемнең дәрәҗәсе олыграк. Пигамбәребез Мухаммад салләллаһу галәйһи вә сәлләм мәчетне шулкадәр нык яраткан җәмәгать. Аның сәхабәләре шулкадәр нык яратканнар мәчетне. Гомерләрен мәчет белән бәйләгәннәр. Ә безнең өчен бик еш мәчет килеп намаз укый торган урыннар булып кала. Монда кереп, тынычлыкта утырып, Аллаһ Тәгалә турында фикерләп, үзеңнең бу дөньяда кунак икәнеңне белеп, төшенеп, уйлансак, никадәр зур безнең җәмәгать күңелдә җиңүгә ирешер идек без. Бүгенге көндә безнең намазларыбыз ниндидер изоляторда кебек калды. Көрәшәбез, тегеләй кулны куерга, болай кулны куерга, менә тегеләй төшергә, болай төшергә. Чынбарлыкта да, җәмәгать, без күңелләребезне тапшырырга тиешбез. Намаз безнең күңелләрне ачып җибәрә дигән әйбер. Мәчет шушы иң изге урын, күңелебезне ачыр өчен. Шуңа да безнең Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мәчетләр салыгыз, ди. Мәчет сала алмасаң, бәләкәй генә, күркә кошы кадәр булган мәчет салсаң да, Аллаһы Тәгалә сиңа Җәннәттә йортың булдырыр, ди. Шуңа без үзебезне мәчет белән бәйләргә тиешбез. Бүген бераз күңелне төшерә торган әйберләр бар. Мәчеткә килеп, кардәшләребез мәчетнең хуҗасы белән дөрес русча әйтмешли отношение төземиләр шул. Бар. Дөрес мөгамәлә юк бүген. Аллаһы Тәгаләне һичшиксез күреп булмый, утырып сөйләшеп булмый. Ләкин пәйгамбәребез галәйһиссәлам ничек әйткән? Кәәннәһү тара фә ин ләм ярак. Әгәр син аны күрмәсәң дә, ул сине күреп тора. Алла каршында намаз укыганда ул безне күреп тора. Ә без аның йортына киләбез дә генә бик еш кире күренми башлыйбыз. Минем аерым әйтеп китәсем килә безнең чисталык турында. Арабызда бар кешеләр, Аллага шөкер, чисталык, пөхтәлекнең дәрәҗәсен беләләр. Аллаһ разый булсын сездән, барыгыздан да. Ул теге Совет Союзын күп кеше хурлый инде, ләкин Совет Союзы бик яхшы заман, анда үзенең яхшы яклары булды, җитешмәгән яклары булса да. Һәм ул да булсын, иң яхшы якларның берсе ул чисталык, пөхтәлеккә безне өйрәттеләр. Ләкин бүгенге көндә кайбер кешеләр барыбер чисталык, пөхтәлек мәсьәләсен оныталар. Җәмәгать, чисталык бит ул матур иттереп кенә тәһарәт алу түгел, гөселләнеп килү генә түгел. Чиста булу кайчан син мәчеткә килдең, чиста булып, мәчетне пычратмадың һәм күңелеңне чистартып шушы бинадан чыгып киттең. Ә бит бик еш була. Менә җәмәгать чыгып китә мәчеттән, кемдер тырнак кимереп утырган анда, тырнаклар ята, шулай бит. Кемдер носкисы белән уйнап утырган, теге карточкалар коелып беткән бөтен җирдә. Тәһарәтханә аерым проблема, ул үзегез беләсез. Монда инде без дежур апалар белән абыйлар белән сөйләштек, кемдер килә ди, тәһарәт белән кул җуа торган җиргә тәһарәтне дә бозып йөрүчеләр бар. Әллә нинди чикләр узулар бар, җәмәгать. Минем бер дустым бар иде, бик хикмәтле сүз әйтте. Бер кешегә кунакка килде ди. Һәм инде ашый башлады. Күп иттереп. Бер тәлинкә ашады, ике тәлинкә ашады, өч тәлинкә ашады ди. Мин аңа сорау бирдем ди. Кара, син өеңдә ничек ашыйсың соң? Болай күп иттереп ашыйсыңмы ди. Юк, мин өйдә бер тәлинкә генә ашыйм ди. Ну, будь как дома алай булгач ди. Шул бер тәлинкә генә аша. Без дә җәмәгать, өебездә чисталыкны яратабыз, пөхтәлекне яратабыз. Ә мәчеткә килгәч, җәмәгать ёршиклар тотып китәләр унитаз тишегенә. Апалар беләсезме ничек җәфалана шул ёршикны чыгарыр өчен? Бөтенебез дә җәмәгать теге садака бирерлек кешеләр түгел бит инде. Кемдер арабызда хәллерәк бар, кемнеңдер хәле дә әзрәк. Ләкин менә карагыз әле, җыештыручының анда түләү микъдары булса 15, анда 17, 18, 20 мең сум булса, ул сәгатенә ничә сум ала? Мисал өчен, 200, 300 сум. Әгәр сез менә шушы мәчеткә килеп, мәчеттә берәр пычракны күрдең икән, шуны эшләп алдың, чистартып алдың икән, сез, җәмәгать, шушы мәчеткә йөзләгән сум биргән савап кадәр әҗер-савап алырга мөмкинсез. Уйлап карагыз. Кар көрәп анда, мәчеттә нинди чүпне күрдеңме, җыештырып алыпмы? Без сезнең белән бик күп әйберне эшли алабыз шушы мөбарәк бинага карата. Күңелебездән генә чыгарга кирәк. Мәхәббәтне шушы бинага тудырырга кирәк. Һәм кайчан без сезнең белән шушы бинаны ярата башлыйчакбыз, күңелебез кайчан шушы олуг бинага ачылып китсә, сез сизми дә калырсыз, Аллаһы Тәгалә сезнең күңелегезне шушы мәчеткә бәйләп, һәрбер намазыгыз, һәрбер догагыз, һәрбер шушы мәчеткә килеп йөргән мизгелегез өчен сезне бәхетегезне арттырачак кына. Ә ул иң зур бәхет, җәмәгать, кайчан синең күңелең шушы бина белән бәйле. Раббыбыз Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчабызга мәчетне яратырга, мәчетне хөрмәт итәргә, мәчетләребезне карап торырга, завхоз дежур түгел, үзебез карап, җыештырып, яратып, шушы мәчет өчен җәмәгать тау булып торырга насыйп кылса иде. Чөнки бер вакыт безнең татар халкыбыз дучар булды шул шундый заманга, кайчан килделәр пычкы белән мәчет янына, манарасын кистеләр, берәү дә килеп якламады мәчетне, карап тордылар җылап. Бүгендәге җәмәгать, әлхәмделилләһ, безнең Аллаһ Тәгалә каршында зур сынаулар була. Һәм мин әйтмим манара кисәргә, юк, кар килеп төшә, пычрак җыела, җыештырырга кирәк, ярдәм итергә кирәк. Теге Собханалла, машалла дип карап торалар, ә килеп ярдәм кулын сузучылар бик аз була шул. Җәмәгать, Аллаһы Тәгалә күңелләребезнең эчендә булган, мәчеткә карата булган хисләрен җебетеп, аннары кайнатып, шушы олуг бинага мәхәббәтләребезне арттырса иде. Амин. Сөбханаллаһумма бихамдик, вә нәшһәдү.